Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 68 мең шәһәрдәшебез 200 миллион сумлык салым түләмәгән. Алар белән ничек көрәшәләр? Мэрның мәгариф өлкәсен үстерү буенча киңәшчесе булачак. Бу вазифаны кем башкарыр? Чаллыда иң булган татар егетләрен барлыйлар. Бәйгенең финалы кайчан? Чаллыда ГЭС бистәсенең 3нче комплексында шәһәрдәшләргә төлке очраган. Кыргый хайван үзен сәер тоткан, шуңа күрә аны ветеринар клиникасының изоляторына озатканнар. Белгечләр төлкенең сәер тотышы алдагы аяклары сынган булуда ди. Баштарак аны кытыру чире йоктырган дип шикләнгәннәр. Шуңа күрә төлке 10 көн дәвамында күзәтү астында булачак. Бүгінгі көндә иртәгән Коранда төлкенең сәламәтлеге әйбәт, кытыру чирләренең признаклары берәүдә юк, аппетиты яхшы. Ул төлкенең оң як аягы сынган. Бу төлке буенча инде бүген көндез уйлыйбыз беренче помощь оказать итәргә. Әгәр дә инде төлке чирле булмаса, 10 көннән соң ясала вакцинация кытыру чирләреннән. Шуннан соң инде уйлыйбыз аны җибәрергә обратно урмангамы или берергә уже зоопаркларгамы, зооциркларгамы инде. 1 гыйнвардан 2018 елга декларация кампаниясы старт алды. Физик затларга 2017 елга керемгә декларацияны 3 майга кадәр тапшырырга кирәк. Бүгенге көндә 1,5 мең шәһәрдәшебез документларын тапшырган инде. Шул арада 2016 ел нәтиҗәләре буенча 68 мең шәһәрдәшебез 200 миллион сумлык салым түләргә тиеш. Бурычлылар белән төрле юнәлешләрдә эш алып барыла. Мисал өчен 900 эш белән тәэмин итүчегә салым түләмәүче хезмәткәрләр хакында хат җибәрелгән. Вопрос требует эффективной работы, стесняться не будем. Будем обращаться к гражданам нашего города с просьбой, требованием уплатить те имущественные налоги, которые, к сожалению, пока не заплатили в установленные сроки. Срок был декабрь, по-моему, 1 декабря 2017 года. Все сроки прошли. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә финанслар идарәсе җитәкчесе вазифаларын башкаручы 2017 елга бюджет үтәлеше буенча хисап тотты. Салым һәм салымнардан тыш кергән керемнәр 2016 елга күрсәткечләрдән югары. Бу шәһәрдә һәм илдә булган уңай динамика нәтиҗәсе дип билгеләде Ирина Сагидуллина. Шәһәр бюджетына барлыгы 9 миллиард 135 миллион сум акча кергән. Бюджетны тулыландыруда җир өчен аренда, реклама конструкцияләре һәм стационар булмаган сәүдә объектлар урнаштыру өчен акча да зур өлеш керткән. Бурычлар белән эшләү өчен махсус төркем оештырылган. В результате проделанной работы задолженность в консолидированный бюджет Республики Татарстан к уровню прошлого года снизилась на 64 миллиона рублей. Своевременное поступление доходов позволило обеспечить финансирование всех отраслей бюджетной сферы города. Исполнение расходов за 2017 год составило 8 миллиардов 874 миллиона 426 тысяч рублей. Основная доля расходов в экономической структуре бюджета приходится на выплату заработной платы и составляет 64%. Бүген узак еллар тугры хезмәт иткән өчен моңа кадәр финанслар идарәсе җитәкчесе булып торган Әлфинур Гали Акбарованы рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Хәзер ул Ярчалы дәүләт педагогия университеты ректоры вазифаларын башкара. Моңа кадәр әлеге постны биләп торган Фәйрүзә Мустафинага да рәхмәтләр белдерелде. 65 яшь тулу уңайнан ул закон буенча учреждениене җитәкли алмый. Шуңа күрә Фәйрүзә Мустафинаны лаеклы ялга озаттылар. Әмма ялда да җәмәгать эшләрендә катнашырга туры киләчәк. Наил Мәгъдиев Фәйрүзә Мустафинаны мәгарифне үстерү буенча мэр киңәшчесе итеп билгеләде. Үз чиратында мактаулы шәһәрдәшебез 42 ел дәвамында ярдәм иткән җитәкчеләргә рәхмәтен белдерде. И они научили нас во всем видеть смысл. Работать не просто работать, закрыл на ключ дверь, ушел домой, работа закончилась. А видеть очень большой смысл. Поэтому я очень благодарна судьбе за эти 42 года. И тем, кто... Я почти самый взрослый в этом зале. И всем тем, кто тоже достигнет определенного возраста, хочу сказать, что у этого возраста тоже есть очень удивительный аромат. Чаллыда татар егетін сайлылары бүгін шәһәр күләм бәйгенең ярым финалы узды. Сайлап алу турыннан 10 егет кенә чираттагы турга үтә алган иде. Бәйгедә 15 яшьтән 23 яшькәчә егетләр катнаша. Төп шарт татар телен камил белү. Егетләр белән Гүзәл Шихапова очрашты.
Кемдер бии, кемдер җырлый, берәү гармунда уйный, икенчеләре матур итеп шигырь сөйли, үзләре язады. 10 егет татар егете бәйгесенең ярымфиналына үтте. Бәләкәйдән бирле теге артистлыкка хыялланган инде. Аннары шулай итеп китте инде, авылда төрле ниләрдә катнаша башладым да инде. Минемчә ул чын татар булырга тиеш. Артистлык булырга тиеш. Алла берсе беренче урыннар алырга инде. Татар егете татарча сөйләшергә тиеш. Батыр булырга тиеш. Менә аларга булышырга тиеш. Үзенчәлек хәйләкәрлек дә булырга тиеш. Финалга иң-иңнәре генә чыгачак, төп җиңүче татар егете бәйгесенең республика турында катнашу мөмкинлегенә ия булачак. Егетләребез безнең үзләре белән таныштыралар һәм инде шулай ук үзләренең иҗади сәләтләрен күрсәтәләр. Бүген шулай ук безнең тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне буенча сорауларга җавап бирергә тиеш булалар. Бәйгенең финалы 30 апрель көнне энергетик мәдәният сараенда узачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Алабуга дәүләт музей тыюлыгында 2 яңа күргәзмә ачылды. Беренчесендә кулдан язылган борынгы Коръәннәрдән өзекләр бирелә. Алар Уфадан ихтимам мөселман халыкларының тарихи һәм мәдәни мирасын саклау үзәгеннән. Икенче күргәзмәдә Татарстан рәссамы Нәҗип Нәккашның каллиграфия сәнгате әсәрләре, шамаилләр, тугралар урын алган. Күргәзмәләрне ачу тантанасында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Нәҗип Нәккаш Алабугага 60-ка якын шамаил һәм тугра алып килгән. Тугра ул шәхси билге мөһер. Борынгы заманнарда татар халкының югары катламында киң таралган булган. Шамаилләрдә исә Коръән аятләре, хәдисләр, Кулгали, Тукай, Җәлил шигырьләре. Әле яңа гына иҗат ителгән әсәрләр дә бар. Шуларның берсе татар мәгърифәтчесе Шиһабетдин Мәрҗани туграсы. Анда Акмуланың караңгыда фаннарны кабызган ул дигән канатлы сүзләре язылган. Моны тугра Шиһабетдин Мәрҗани бу Куфи стилендә архитектурный куфи диләр менә шушы очмаклы куфи һәм менә андагы вертикальләр менә тутып торалар ай белән кояш кебек мәгърифәт һәм гыйлем дигән сүзләр. Күргәзмәләр залындагы тагын бер экспозиция Коръән битләре дип атала. Анда 9-19 гасырлар аралыгында кулдан язылган Коръән үрнәкләрен күрергә була. Аларны безнең көннәрдә Уфа рәссамы Дамир Әхмәтгалиев күчереп язган. Ике күргәзмәдә Алабугада беренче тапкыр оештырылган. Бик тә матур үзенчәлекле сәнгать әсәрләре күрми калмагыз. Күргәзмәләр 25 мартка кадәр эшләячәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Не пропусти! Большая распродажа настоящих фабричных шуб. Скидки до 50%. Рассрочка без переплаты. С 16 по 18 марта в Экспокаме. Суперакция в Медиамаркт. Возьми 4, оплати 3. Участвуют все основные категории техники. Телевизоры, крупная и мелкая бытовая техника, компьютеры и смартфоны. Собери свой выгодный набор. Медиамаркт. Актаныш районы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле Ярчалы шәһәре энергетиклар мәдәният сараена 15 мартта узачак юбилей концертына чакыра. Башлана 19 сәгатьтә билетлар кассаларда.